Менә инде 2 ел рәттән Казан кооператив институтының татар мәдәният үзәгендә танылган драматург, прозаик, публицист, җәмәгать эшлеклесе Туфан Миңнуллинга багышланган чаралар оештырыла. Быел исә Туфан Миңнуллин феномены дигән конкурс игълан ителгән иде. Күптән түгел генә халыкара язучылар көнендә бәйге җиңүчеләрен игълан иттеләр. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Драматург буларак танылды инде бөтен халыкка, ләкин аның иҗаты бик киң кырлы. Ол прозада язды, һәм бик шәп прозаик, гомер буе иҗтимагый эштә булды, сәясәттә кайнады. Шуңа күрә инде публицистикасы анда булмый. Бу юнәлештә дә Туфан абый әлбәттә безгә илге үрнәк булып тора. Шараларның формалары аерылса да асылы үзгәрми. Туфан ага Миңнуллин фикеренчә татар телебезне, гырыф-гадәтләребезне барыбыз бергәләп саклаганда гына ул яшәячәк. Туфан абый безнең татар телебезне дәүләт дәрәҗәсендә куеп саклаган шәхес иде. Шуңа күрә без аның иҗатына елдан-ел яңадан әйләнеп кайтабыз. Ул улуг шәхес, бөек шәхес, андый бөек шәхесләрне без яшьләргә күрсәтә белергә кирәк. Яшьләргә аларның иҗатын күрсәтеп, без үзебезнең татарыбызны гына зурлыйбыз. Татарыбызның бөекләрне зурлыйбыз икән, тарихыбызны барлыйбыз икән, иҗатыбызны барлыйбыз икән. Без димәк татар халкын зурлыйбыз дигән сүз. Шуңа күрә безнең инде татар мәдәният үзәге икән, татар халкы икән, Туфан ага Миңнуллинсыз татар халкын күз алдына китереп булмый. Алпат зат Туфан ага Миңнуллин һәр вакыт татар теле, мәдәнияте, аның язмышы турында чыгышлар ясады. Телебезне дәүләт теле дәрәҗәсенә күтәрү юлында армый-талмый эш алып барды. Һәр бер кешегә балалар бакчаларыннан алып, төрле яшьтәгеләрне без конкурста чакырдык, игълан иттек. Төрле яшьтәгеләр бар, төрле һөнәр ияләре бар, төрле илләрдән катнаштылар, бик кызык язмалар бар. Жюри рәисе Туфан абыйның кызы Әлфия ханым Миңнуллина үзе сайлады, беренче урынны, икенче урынны, өченче урынны әйтегәме. Туфан ага багышланган бик күп шагыйрьләребез Туфан ага багышлап яңа гына шигырьләрен иҗат иткәннәр. Гомумән төрле яссылыкта Туфан абыйны бүтәнчәрәк форматта күрүгә. Чөнки халык белән аралашкач, Туфан абый бит ул һәр даим халык белән аралашты. Бөтен дөнья татарлары белән аралашты. Туфан абыйның шундый сүзе бар иде. Бүгенге кичәләр вафат булганнар өчен кирәк түгел ул. Аларга инде дугалар гына кирәк. Бу безнең өчен кирәк, киләчәк буыннар өчен кирәк дип әйтә иде сүзен. Шуңа күрә менә бүгенге безнең чарабыз Туфан агага дуга булып ирешсә икән, инде без бүгенге көндә яшәгәннәр киләчәк буыннар өчен татар телебезне, гырыф-гадәтләребезне, динебезне, мәдәниятебезне саклауның бер өлеше булса икән. Бәйгедә катнашкан эшләрегезне укыганда мин бик рәхмәтле булып укыдым. Чөнки бик төрле эшләр тәкъдим ителгән, аларның форматлары да төрле, һәм әтигә булган карашларын әйтеп күрсәтү формалары да төрле. Бу безнең халкыбызның никадәр дәрәҗәдә талантлы һәм сәләтле булуын күрсәтә. Әлеге конкурста Туфан ага Миңнуллинның фикерләрен үз иткән, аның эшен дәвам иткән төрле яшьтәге һәм төрле профессия вәкилләре катнашты. Һәр катнашучыга дипломнар һәм Евразия рәссамнар берлеге әгъзасы Гөлсем Хаҗиева иҗат иткән Туфан Миңнуллин портреты бүләк ителде. Фәннур Хәсәнов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.